Qay vaqt miyim mən biləsən mi? Maşınadan çıxış alayım. Mən də ana intervyuda söylədim. Andı vaqtlar da var. Kani yaşını mənim bir toja robot deyil. Tək jıyla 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 da. Biləsən mi nərsəni jıyladım? Nə niçiktir qay vaqt şundan da tək irad. Orğandan irad qulu jetməvlikdən mənə tək ihtib tək niçiktir bütün ay bir özümün üstümdə qay vaqt nə şulay itəsi kiləm. Nə yorda bir nəsə işləyələ deyib tək eymi. A mənim oje pa planu vsyo. Mənim etim xam maşınağa oturam bir sənə kursatmayım. Музыка көрсәтә итәм, минем башымда музыкалар. Хәм җылыйм, рәхәтләде. Юлда җыл. Шунда пайда булган ират турында. Без бүген серләрне ачышакбыз микән, Эдмира? Юк, серләрне ачмыйм. Мин хәбәрәсме, Леленчик? Счастье любит тишину. Хәм ул дөрес фикер, әлбәттә. Шуңа күрә берсенә дә ачыласым килми. Хәтта кияүгә чыксам да, чыгарасым да кимә кияүгә чыктым. Димәк, әгәр дә Эльмирна Гыймовга тәкъдим ясасалар. Ну, может быть, инде төзә алсам. Тәгдим ясаучы булды инде шуңа күрә кияүгә чыксам, мин аны чыгармаячакмын, күрсәтмәячәкмен. Менә шундый икебез дә шундый фикергә килдек. Кирәкми улай бер, чөнки кеше күзе хәзер начар, кеше сүзе кеше үтерә. Кирәкми, лучше мин менә свободны булам алар өчен бөтен нәрсә өчен. Кирәкми. Интервью балаларың белән ничек алар? Бик әйбәт, бик яхшы. Бик яхшы алар. Балалар да кабул итәләр. Бик яраталар. Прямо. Үз әтиләрен шулай сорамыйлар. Олай дип әйтергә дә ярамый.